Dostlar, Тәмле Крәшнең чираттагы чыгарылышында бездә һәр вакыттагыча ике кунак. Бер яктан Радик Юлиакшин, икенче яктан Элвин Грей. Элвин Грей нәрсә пешерер дә Радик Юлиакшин нәрсә белән безне сыйлар икән? Барысын да белерсез шимбә көндезге сәгать 11-дә. TMTV каналында Тәмле Көрәш тапшыруында Элвин Грей һәм Радик Юлиакшин белән. Рәхмәт. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.